Barıгызга da hayırlı günler, hayırlı kişiler. Kim kaçan qarый. Biz bu yıl Qabat Мәскәүгә килдек. Безнең бу елда Фаберли конференция булып үтәчәк. Bir көн алдан килдек махсус. Менә шундый матур урамнарда йөрергә, кызлар белән аралашып алырга, төрле районнан, шәһәрдән. Бүген инде без үзебезнең кызлар белән генә йөрибез. Иртәгә инде үзебезнең Дагестан структурасы белән очрашу булачак. Таджикистаннан киләчәкләр кызларыбыз. Төрле регионнардан шулай торып без җыелачакбыз. Хәзер мин сезне үзебезнең Татарстаннан килгән Дагестан структурасын дәвам итүче кызлар белән таныштырып китәм. Әйдәгез танышып алыйк безнең кызлар белән кемнәр килгән. Без барыбыз да Татарстаннан. Әйтеп үткәнемчә сезгә хәзер иң беренче чиратта сезне таныштырып китәсем килә. Юк, менә ул үзе таныштырсын әле. Selam, benim ismim Leniza. Ben Tataristan'dan, Sabah'dan. Bugün Мәскәүне бизәп матурлап йөрибез. Вот. Форумга килдек. Беренче тапкыр. Мин моңа хәтле ник килмәдем икән дигән уйлар биләп алды күңелемне. Иртәгә форум күргәннән соң, форумда катнашканнан соң, нәрсә булачагын әле әйтеп бетергесез уйлар, хисләр биләп алды. Барасы килә, Аллаһка шөкер, хәзер үк. Сез күптәнме инде Фабрикта? 18 елдан башлап, ләкин бик тиз күтәрелдем дә, бик тиз төшеп тә киттем. Хәзер шу күтәрелеп бара торган моментларның бер күренешеннән эпизодик күренеше. Командагыз зурмы? Командам бар, Аллаһка шөкер, бар. Ләкин бүген мин үзем генә килдем. Командамны үзем белән хис итәм. Алардан поддержка зур, эшләүчеләрем бар. Эшлибез дип торганнар, алар белән тимерне кызуында сугып, рәхәтләнеп эшләргә була. Сабаның үзеннән инде. Сабаның үзеннән. Менә шулай. Сезнең белән без дәвам итәбез. Танышуыбызны. Узган елны мин Гүзәл Айнуллиндан әңгәмә оештырган идем инде, хәтерлисездер. Менә бу елда Гүзәл дә килде. Казаннан безнең Гүзәл. Хәзер үзеннән сорап алыйк әле. Ул конференциягә әзерме икән? Менә безнең иртәгә конференция бит. Гүзәл, син конференциягә әзерме? Мин конференциягә әзер. Теге елны үзем генә килгән булсам, бу елы зур команда белән килдек. Аллага шөкер, мин бик шат. Ерактан киләме синең кызларың? Минем кызлар Егорьевскидан килә, Таджикистаннан, Татарстаннан. Менә шулай. Менә шулай. Без инде бүген Татарстан командасы белән йөрибез әлегә. Иртәгә инде калганнар да кушылачак. Менә шулай. Ярый, без шулай әкренләп үзебезнең әңгәмәләрне дәвам итәрбез. Менә сезгә күрсәтеп китәм. Кичке якта менә шундый утлар белән яна. Менә шундый гүзәл әкияти бер шәп бер бинада безнең 2 көнлек конференциябыз үтәчәк. Шул кадәрле матурлык монда кызлар. Эшен күрсәгез әле сан, тыштан бер хәл, эченә кергәч эчендә аеруча матур. Шул кадәрле менә сөйләп бетергесез монда килергә кирәк. Безнең бүген әлеге бик матур әкияти бинада конференциябыз булачак, кызлар. Хәзер мин сезгә якынрак күрсәтим әле. Kızgıyken bitmedi.
Барыгызга да сәламләр. Без ниһаять килеп җиттек конференцияга. Әле иртәрәк. Без инде кызлар белән йөрибез. Фотосурәтләргә төшәбез. Шундый матур итеп залны бизәгәннәр. Шул кадәрле күп кеше. Әле җыелалар гына. Бик матур локациялар ясалган. Без кызлар белән шундый матурлар, барыбыз да шундый кызыл киемнән. Татарстаннан без аерылып торабыз. Хәтта безнең янга килеп, бездән сораучылар булды. Сез татарлармы дип, кайдан килдегез дип. Менә шундый кызык хәлләр. Хәтта академия, Фаберлик академиясының кешеләре дә безгә килделәр. Профессионал фотографка да төшергә җай чыкты безгә. Аллага шөкер, без официаль челтәрләргә дә электек. Менә шундый хәлләр. Безнең әле арабызда Таджикистаннан килгән кыз да бар. Исеме аның. Всем Как тебя привет! зовут? И откуда приехала? Я сама с Таджикистана, но мы живем в городе Егоровск. Вот я приехала в конференцию в Москву. А ты давно уже в Фаберлике? Больше года. Больше года. А какой у тебя статус? У меня директор. Команда большая? Да. Шулай дисәр. Безне Фаберлик берләштерә. Монда әле безнең Таджикистаннан кызлар бар. Куда приехали? Из Ташкента, А вы давно в Фаберлике? да, Команда большая? 12 лет. Уже статус, наверное, у вас, да? Такой? Бриллиантовый. Бриллиантовый директор кызлар. Ассаламу алейкум. Алейкум ассалям ва рахматуллахи ва баракатуху. Мечтай везде, мечтай всегда. Пусть над тобой горит звезда. Ведь в этом мире суеты и ангел красоты. Счастье тебе к лицу. И если верить в Друзья, мы настоятельно просим вас занять свои места в зрительном зале. Мы готовы. Кызлар. Спасибо. Безнең команда. Безнең конференция башлана. Все такие красивые, друзья. А вы знаете, кто придумал непридуманные истории? Знаете? Нет. Нет, как же? Вы думаете, режиссер? Это я. Я придумала, ну серьезно, правда вам говорю. Как-то был форум в Москве, и мы из Узбекистана огромную делегацию привезли. Прям как сегодня, больше 50 человек. И вот я говорю, там будет столько классных, крутых лидеров, а давайте попросим их за один день до форума нашим лидерам их крутые истории успеха рассказать. Пусть своих лидеров пригласят, и мы им свои тоже расскажем. Помню, спикерами тогда были Фарахис, Светлана Муритинова, Руслан Титумер. Всем так все понравилось, что уже на следующий год провели в масштабах компании. Так все и пошло. Не успела запатентовать, правда, авторство жалко. Чтобы ваш стремительный рост по карьерной лестнице успеха был ярок, интересен. И дальше, все выше и выше, поднимаясь по лестнице успеха Фаберлик. Ваши аплодисменты нашим рубиновым директорам. Браво! Поздравляем вас еще раз и желаем вам продолжать сиять своим ярким светом в мире бизнеса. Впереди еще больше интересного. Пожалуйста, под наши аплодисменты занимайте свои места в зрительном зале. Мы приглашаем вас пройти на нашу красивую праздничную лестницу. Аплодисменты, друзья, мы продолжаем. Которые закрыли 5 названий за год. Мы с радостью передаем слово нашей
Зачем вы мне говорите спасибо? Почему вы мне не говорите, что улучшить? Что исправить для более лучшей, эффективной, результативной работы? Это меня очень сильно зацепило. Я поняла, что я сделала правильный выбор, выбрав Faberlic. Знаете, я увидела, как наш основатель и руководитель тогда принимает уверенное решение, как он ценит каждого человека, как он трепетно относится к организации, серьезный подход к делу. И знаете, мне коллеги прошептали, что у него планы расписаны на 45 лет вперед. И я, которая на 1 год не может расписать план. Какой масштаб крутой, слышите, друзья? Я когда поставила себе цель получить из рук основателя компании чек на международного директора 1,5 миллиона рублей, и я его получила, именно он мне его вручил. Алексей Геннадьевич, спасибо вам огромное за эту компанию. Спасибо вам огромное за людей, которые на 1,000,000% изменили свою жизнь, и это я в том числе. Спасибо за здоровую и не пьющую компанию, это нам очень важно. И за сертификат халяль. Тенефскә чыккач та монда карап бетерлек булмады әле. Шул кадәрле озак йөрдек, карадык, шаккатырлык. Ир егетләр дә сәхнәгә чыкты. Менә аеруча Юрий Тонкашев дигән кешенең дүрт звание ясап сәхнәгә чыгып чек алуы бик гаҗәпкә калдырды. Шаккатырлык хәлләр. Ир егетләребез дә килә безнең сетевой бизнеска. Бу бик тә безне шатландыра. Шаккатырлык, молодец кеше булды бу. Чыннан да алма төшәрлектә урын юк иде. Шаккатырлык хәлләр. Бик матур киенгәннәр, төрле регионнар, фотосурәтләргә төшеп, рәхәтләнеп, аралашып, команда белән күрешеп, Дагестан структурабыз белән күрешеп, аралашып йөрдек. Әлбәттә, сәяхәтебезнең һәрбер мизгелен дә күрсәтеп бетерерлек түгел. Шул кадәрле күп видео тасмалар, фотосурәтләр булган кадәр җиткерергә тырыштым сезгә. Аллаһ теләсә, киләсе елларда да шулай зур командалар белән килергә насыйп булсын иде. Кайттык хәзерге вакытта Казанда аэропортта. И шушы мероприятиедән кызлар үзләренә ниләр алды? Нинди мотивация белән кайттыгыз кызлар? Бик зур мотивация белән кайттык, бик шәпләп эшләргә, дүшәмбедә үк башлыйбыз дип белән кайттык. Үзебезнең хәлдә калмады инде, ләкин без тырышачакбыз һәм тагын киләчәкбез. Алла бирсен, амин, амин. Зөфия. Сәлам кызлар. Мин уйлыйм барыгызга да барырга дип. Ник? Потому что дип әйтергә инде урысча. Анда баргач үзен ишетеп, тыңлап утырып, тән үзенең выводларыңа киләсең. Шуңа обязательно барырга, булай моннан ишетеп, тегеннән ишетеп кенә түгел. Обязательно барырга кирәк дип беләм мин. Шулай булсын, әйдә, Линиза апа. Кешене тере килеш күрү үзе дәрт бирә, күңелне уята. Һәм аларның сүзләре йөрәккә үтеп керә, һәм сораулар. Мин дә нәкъ шундый кеше. Аларның берсенең дә миннән артык җирләре юк. Һәм сезнеке дә бер кемнән дә ким җирегез юк.
Нишләп без шулай эшли алмыйбыз? Кемдер эшләгән икән, без дә эшли алабыз, кызлар. Яңа кеш, яңа дәрт белән эшләү өчен менә шушындай җыелышларга, очрашуларга, форумнарга барырга кирәк дигән нәтиҗә ясапка дип биләбез. Һәм Раиләнең сүзенә 100% килешәм. Дүшәмбедән понедельниктан яңа кеш, яңа дәрт белән эшли башлыйсы. Бергә колны кулга төшеп, иңгә төшеп. Бергә булганда, бердән булганда, команда белән генә эшләп тора торган бу фабрика безнеке. Миңа бу форум бик ошады. Мин беренче тапкыр калдым монда зур форумда. Нинди уйлар белән кайттым. Алга табан вообще ныгытып эшләргә, Алла бирсә, булган максатыбызга ирешергә, Алла бирсә. Линиза әйткән сүзләргә кушылам. Бөтенесенә дә команда белән берлектә эшләгән вакытта гына зур уңышларга ирешеп була. Рәхмәт, кызлар.